ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне үзенең киң рәхмәте белән нигъмәтләндереп, ризыкландырып, туендырып торучы Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва таалагә чын күңелләребездән әйткән хамд һәм сәнәләребез булса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә акны карадан аерып күрсәтеп, туры юлны күрсәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва сәлләм чын күңелләребездән әйткән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә бер хәдисендә. Бу хәдис җәмәгать бик мөһим. Мән ләм яшкуриллаһа Мән ләм яшкурин-наса ләм яшкуриллаһ. Мәгънәсе кешеләргә карата рәхмәт әйтә белмәгән кеше. Кешеләргә рәхмәт әйтә белмәгән кеше, рәхмәтен җиткермәгән кеше, ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер итми торган кеше ди. Әгәр дә кешеләрнең безгә эшләгән яхшылыкларын күргәч, Адәм баласы шушылай тиеш дип кабул итеп, рәхмәтне әйтмәсә, бу Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәтен оныткан кеше була, җәмәгать. Чөнки Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтләренең килүенең сәбәпләре бар. Кемнедер Аллаһ Тәгалә синең яныңа җибәрә дә үзенең нигъмәтен бирә шушы кеше аркылы. Яки сүз белән, яки гамәл белән. Ниндидер бер яхшылык эшли кеше. Без беләбез, җәмәгать, Адәм баласы эшли торган яхшылыгы өчен рәхмәтне Аллаһ Тәгаләдән генә өмет итәргә тиеш. Аллаһ ризалыгы өчен генә эшләргә тиеш. Без моны беләбез. Һәм моны җәмәгать кайбер кеше шушылай итеп кабул итә, Аллаһ ризалыгы өчен эшләгәч, Без анарга рәхмәт әйтмәсәк тә була. Ул кешегә рәхмәт әйтмәсәң дә була, анарга матур, җылы сүзләрне әйтмәсәң дә була дип уйлыйлар. Һәм аны мактау дип кабул итәләр кайбер кешеләр. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтә? Мән угтия атаан, әгәр бер кеше ди, бер кешегә бүләк бирелсә, нәрсә дә булса, яхшылык эшләнсә, фәвәҗәдә, әгәр дә таба алса, аңа каршы нәрсәдер эшләргә. Фәльяҗзи, анарга бүләк бирсен ди, анарга яхшылык эшләсен. Әгәр дә ди таба алмаса, фәмән ләм яҗид, Эшләгән яхшылыкка каршы әгәр дә яхшылык эшләргә әйбер таба алмаса, җәмәгать, әйбер таба алмаса, мал, ризык таба алмаса ди, фәлюсни алейхи, аны мактасын. Аны яхшылык белән искә алсын ди. Анарга дога кылсын ди. Фәмән әснә алейхи фәкад шәкәра. Әгәр берәү шушы үзенә яхшылык эшләгән кешегә дога кылса ди, аны мактаса, аның яхшылыгын сөйләсә ди кешегә, менә шушы кеше миңа шушылай яхшылык эшләде дип әйт. Ул вакытта ул шөкер итүче булыр ди. Ул кеше шөкер итүче була. Рәхмәт әйтүче була. Ва ман катама, әгәр дә яшерсә, юк, юк, бу миңа кеше эшләгән әйбер түгел, ул булышмады, мин үзем. Ул вакытта факат кәфара ди. Ул ди көферлек кылды ди. Аллага ышанмаучы түгел, шушы нигъмәтне яшерүче. Шушы яхшылыкны яшереп калдыручы кеше була. Әгәр дә бер бәндәгә Аллаһ Тәгалә исәнлек бирсә, нинди дә булса бер байлык бирсә, мин ул байлыкны үзем таптым дигән кеше көферлек кылган кебек, әгәр дә кеше эшләгән яхшылыкны юк, юк, мин үзем булдырдым дисә, шулай ук көферлек була, җәмәгать. Миңа беркем дә булышмады дип әйтсә. Димәк, карагыз, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә кемгә дә булса изгелек эшләгән кешегә рәхмәт әйтмәүне үзенә шөкер итмәү белән чагыштыра. Моны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Ә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзлегеннән сөйләми. Чөнки Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва ма янтыку анил һава". Ул үз белдеге белән сөйләми бер нәрсәне дә ди. Ин хуа илля вахьюн юха. Илля мәгәр ул Аллаһ Тәгалә ди. Аллаһ Тәгаләнең сүзләре ди, вахие ди, Аллаһ Тәгалә анарга белгерткән вахие ди. Кайбер кеше җәмәгать рәхмәт әйткән вакытында да җиренә җиткереп әйтми. Кайвакытта ишетәсең шушындый, ярар, Аллаһның рәхмәте. Ә кайда ахыры? Аллаһның рәхмәте барлыгын беләбез. Аллаһның рәхмәте яусынмы, булсынмы, итсенме, ничек? Ягъни бу яртылаш кына әйтелде. Бу кеше саран. Җәмәгать, рәхмәт әйтү тулысынча булырга тиеш. Ихлас күңелдән елмаеп Аллаһның рәхмәтләре булсын дип әйтергә кирәк. Гарәпчә әйткән вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, әгәр дә бер кеше сезгә яхшылык эшләсә, ди, анарга каршы бүләк бирегез. Әгәр дә таба алмасагыз, ди, Аллаһ Тәгаләдән сорагыз, дога кылып, ди, күңелегез булганчы һәм әйтегез, ди, Җәзәкаллаһу хайран аның үзенә. Җәзәкаллаһу хайран сиңа Аллаһ Тәгалә хәерле бүләкләрен бирсен. Ягъни җәза дигән сүз. Җәза ике төрле була. Җәза хәерле җәза һәм начар җәза. Җәзакаллаһу хайран. Өч сүз. Һәм бу пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм бу дога ди, факад әблага фиссана. Ягъни тутырып ди, артыгы белән ди анарга ди дога кылган була ди. Ягъни җиренә җиткереп дога кылган санала ди. Чөнки хәзер анарга эшләргә бер нәрсә дә бер нәрсә дә эшли алмыйсың, бер нәрсә дә бирә алмыйсың һәм Аллаһ Тәгалә анарга артыгы белән бирсен дип әйтеп, шушы үзең эшли алмаганны Аллаһ Тәгаләгә тапшырасың була. Һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйсың аларның эшләгән яхшылыклары өчен. Җәмәгать, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Хәдичә радияллаһу анха белән 25 ел гомер итте. Хәдичә анарга бөтен көчен куйды ярдәм итәргә, ислам динен күтәрергә. Ялганчы дип әйткән вакытларында Хәдичә син дөрес сөйлисең диде. Фәкыйрь вакытта ярдәм итте байлыгы белән. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аны югалткан елны олы кайгы хәсрәт кичерде. Һәм җәмәгать Гайшә радияллаһу анһа әйтә, Мин ди, пәйгамбәрнең ди, аның хатыннарыннан ди, беркемгә дә карата ди, көн артык ди көнләшмәдем ди, Хәдичәгә көнләшкәнгә караганда. Үлгән хатыннан көнләшә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм хәтта үлгәннән соң аны һәрвакытта мактап искә ала җәмәгать. Иннәһә кәнәт вә кәнәт, ягъни ул шушындый иде, ул шушындый иде ди. Һәм мин миңа анардан балалар бирде Аллаһ Тәгалә. Һәм җәмәгать анарга рәхмәт әйтүенең билгесе. Үлгәннән соң да җәмәгать туктамый, рәхмәт әйтүнең билгесе туктамый. Ни өчен? Ни сәбәп? Сарык суйганнан соң, итен чапкалагач, бүлгәч, хатынының дусларына җибәрә ит. Ни өчен шулай эшлисең дигәч, Гайшә радиаллаһу анһа, кемнәр алар сиңа? Алар Хәдичә исән вакытта аның белән дус булып йөргән хатыннар. Аның белән йөрешкән хатыннар. Хатынына җәмәгать шөкер итү үлгәннән соң да туктамый. Менә без җәмәгать сорау бирик әле үзебезгә. Дөрес, без пәйгамбәр түгел, хатыныбыз да Хәдичә түгел. Ләкин ничек иттереп шөкер итәбез, рәхмәт әйтә беләбезме, җәмәгать, пешергән ашларына? Керләребезне юганга, балаларыбызны караганга, Җәмәгать, без моны урысча әйткәндә как должное кабул итәбез. Ягъни шушылай тиеш шикелле, җәмәгать. Ә бит бу күңелләрне күтәрә торган, күңелләреңне җебетеп җибәрә торган, эретә торган сүз. Рәхмәт. Рәхмәт кадерле. Шушы тәмле пешергән ашларың өчен. Син бит балаларымның әнисе. Төн йокыларын калдырган Балаларны караган кеше бит син. Син бит өебезнең күрке, дип әйтеп, күңелне күтәрү, җәмәгать. Хайрукум, хайрукум ли әһлихи. Пәйгамбәребез әйтте, сезнең иң хәерлегез, ирләргә әйтә. Хатыннарыгызга карата хәерле булган кешеләр. Икенче хәдистә нәрсә дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям? Әшкәрун наси лилләһ, Аллаһ Тәгаләгә карата иң каты, күп шөкер итүче кешеләр ди алар ди, әшкәрухум линнас, кешеләргә карата рәхмәт әйтә белүче кеше ди җәмәгать. Һәм сүз уңаеннан, җәмәгать, шушы кайбер кешеләрдән рәхмәтне ишетү, ул чыннан да шуның хәтле күңелгә рәхәтлек бирә генә түгел, син хәтта аңлыйсың аларның ни дәрәҗәдә чыннан да Аллаһ Тәгаләгә карата шөкер иткәннәрен. Мисал, ел ахырында, җәмәгать, мәчеттә укый торган балаларның әти-әниләре килеп, Аллаһның рәхмәтләре яусын дип әйтәләр. Бу җәмәгать шуның хәтле күңелгә рәхәт. Бу рәхәтлек кенә түгел. Шушы вакытта аңлыйсың, алар диннең, Коръәннең, әхлакның нинди зур дәрәҗәдә икәнлеген аңлаучы ата-аналар икәнлеген аңлыйсың. Хәтта араларында шушындый ата-аналар бар, җәмәгать. Валлаһи, Рәхмәт әйткән вакытларында күзләреннән яшьләр чыга. Күзләреннән яшьләр чыгарып, ни өчен җәмәгать? Чөнки алар беләләр. Безнең өчен, алар өчен, балалар өчен шушы Аллаһы Тәгаләнең биргән нигъмәтеннән дә, Коръәннән дә, аның пәйгамбәренең сөннәтеннән дә, шушы нигъмәттән дә зуррак нигъмәт юк икәнлекләрен. Бу җәмәгать рәхмәт өмет итү аркасында түгел, җәмәгать. Бу кешеләрнең чыннан да шушы нигъмәтнең олы икәнлекләрен аңлый торган кешеләр. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Кем дә кем кешеләргә шөкер итә белмәсә, ул шөкер дип килә, рәхмәт дип түгел, шөкер итә белмәсә, шөкер итмәсә, ул Аллаһка шөкер итүче түгел, ди. Пәйгамбәребез җәмәгать янына, пәйгамбәребез янына мухаҗирләр киләләр. Ансарлар хакында сөйлиләр. Зәһәбәл ансару бил әҗри куллихи. Киләләр дә пәйгамбәребезгә. Ансарлар Мәдинәдәге мөмин мөселманнар, мухаҗирләрне каршы алган кешеләр. Киләләр дә әйтәләр. Менә алар безне кабул иттеләр. Малларын икегә бүлделәр, яртылаш, бакчаларын, өйләрен, акчаларын яртылаш бүлеп, бүлеп бирделәр безгә. Бөтен нәрсәне биреп булыштылар безгә. Бөтен әҗер аларга бит инде хәзер, безнең әҗерләребез дә калмый бит инде. Шуның белән алар безнең өчен күп тырышалар дип әйтә. Әйтәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм җавап биреп әйтә. Нәрсә ди шул вакытта? Лә, юк, ди. Әгәр дә сез, ди, аларга, ди, шөкер итеп, рәхмәт әйтүдән туктамасагыз, аларны мактап искә алсагыз, мактап искә алсагыз, сезгә дә әҗере булыр, ди. Җәмәгать, менә шушы хәдистән аңлыйбыз, җәмәгать. Монда мөэмин мөселманнарның нинди булырга тиеш икәнлекләрен дә, һәм сәхабәләрнең әҗер һәм савапка никадәрле кызыкканнарын да, һәм бөтен көчләрен куеп шушы кардәшләренә рәхмәт әйтергә тырышканлыкларын шушы хәдистән аңлыйбыз. Чөнки мөһаҗирләрнең Мәккәдән күчеп киткән шушы мөһаҗирләрнең аларга кайтарырга маллары булмый. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: "Ман санаа иләйкум мәгъруфан факафиуху". Әгәр дә сезгә берәрсе яхшылык эшләсә, анарга бүләк бирегез, ди, анарга кайтарыгыз, ди. Әгәр дә тапмасагыз, ди, фәдәгу ләһум, дога кылыгыз аларга, ди, хәтта занантум әннәкум кад кафәтумухум. Әгәр дә инде сез таба алмасагыз, ди, дога кылыгыз, ди, булдыра алган хәтле, ди, күңелегез тынычланганчыга хәтле төнге намазларда. Үзләре күрмәгән вакытларда, башка вакытларда аларга ди дога кылыгыз ди. Һәм башкалар янында булган вакытларда аларны искә алыгыз мактап. Менә алар безгә шушылай булыштылар дип. Менә безгә алар, менә безгә алар шулай ярдәм иттеләр дип әйтеп. Җәмәгать, динебез, ислам дине. Менә шушы дөньяда кыска гына вакыт эчендә дөньяда һәм ахирәттә бәхетле булыр өчен бөтен юлларны күрсәтә. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы гыйлемнәр алып, файдалы изге гамәлләр кылып, шушыны тормышларыбызда кулланып яшәргә һәр барчаларыбызга да Аллаһ субханаһу ва тааля ярдәм бирсә иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең ишеткән, анардан ишеткән хәдисләр буенча Аның сөннәте белән гамәл кылып яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин аль-хадирин әҗмәгыйн иннәһу һуәл гафурур рахим вастагфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.